Борын заман бер ир белән хатын торган. Һәм бер кәҗә берлә бер сарык асраган. Әйтә бер көн ире: "Ашап ята, бушка алар азык. Китсен бездән чыгып кәҗә белән сарык." Икесенә бер зур гына капчык тегеп, китте кәҗә белән сарык кырга таба сәфәр чыгып. Булар бара, һаман бара. Юл өстендә үлгән бүре башын таба. Баш янында булар икәү тора куркып. Син тот. Мин тот. Башны икәү тотып ике колагыннан юнәлделәр капчыклары эченә салып. Бара булар тукталмастан һаман бара, күрә булар ерак түгел бер ут яна. Утны күргәч, иптәшенә әйтә сарык: "Әйдә кәҗә, куныйк бүген шунда барып." Өч-дүрт бүре утырганнар каршы утка, тыршып пешермәктә алар ботка. Ашыйбыз, бу икәвен тотабыз да. Менә ничек ит таптык боткабызга. Кәҗә әйтә: Кайгырмагыз, бездә ит күп. Ул ит берлән һәр кайсыбыз булырбыз тук. Сарык шунда капчыктагы башны ала. Барча бүре куркуыннан шашып кала. Ах, уңмаган жүләр сарык, надан сарык. Моннан зурырак бүре башын китер табып. Сарык та тиз аңлап ала бу алдашны. Капчыктан ул алып килә шул ук башны. Ничек табык качу юлын. Һәрбер бүре шуңар салган бөтен уен. Тұрып әйтә шул арада өлкән бүре: "Туктагыз, мин тиз генә су китерим." Бүреләрне тагы каты курку басты. Чөнки хәзер башлыклары китеп качты. Өч-дүрт бүре, берсе, соңра кача берсе. Өченчесе, аннан соңра дүртенчесе. Ашап туеп, рәхәт кенә, тыныч кына. Кәҗә, сарык бу төннәрен шунда куна. Иртә берлән иртүк торып, таң аткач ук, кулларында бүре башы салган капчык, тагын булар урман буйлап сәфәр итте. Нәрсә языйм? Хикәям дә шунда бетте.